Юбилейлар алар 5 ел сайын кабатланып килә. Ә менә хатын-кызлар өчен иң кадерлесе ул җиләктәй пешеп җиткән гүзәл 45 яшы. Бүген шундый гомер тантанасын Иске Кулат эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Эльмира Кәшаф кызы Багдалова каршылый. Гүзәл юбилее белән ихластан аны бар гаилә дуслары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Эльмира шикелле дуслар бу тормышта очраган кешене без бәхетлеләр рәтенә кертер идек. Тыйнак, акыллы, уңган, тырыш, гадел, шул ук вакытта таләпчән, бар эшне җиренә җиткерүче, олыны олы, кешене кеше дип күрә белүче якын дустыбыз ул. Күз салыгыз әле. Эльмирабыз бу тормышта бар биеклекләрне дә ала алган кешебез. Ул яраткан һәм яратылган хатын, сөекле әни, кадерле бала, хөрмәтле хезмәттәш, аңлаучан дус буларак та яшәп килә. Аны районда да бик күпләре танып хөрмәтлиләр. Үз эшенең остасы, өендә пөхтәлек һәм матурлык яратучы уңган куллы хуҗабикә дә ул. Аның бар тирә-юне чәчкәләр эчендә, күңеле дә шундый ук матур. Яраткан, кадерле, якын булган дустыбыз. Юбилееңдә сине назлы фәрештә белән чагыштырасыбыз килә. Без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуын телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Әянәшәңдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай якыннарың, балаларың, дусларың булсын иде. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын. Балаларың шатландырып яшәсеннәр. Рәхмәт булганың өчен. Гаиләң белән бик якын кешеләр итеп яшәгәнегез өчен. Күңеле алтын кешенең бәйрәме дә күңелле. Көн дә үткәрәсе килеп тора туган көнеңне. Туган көндә үзеңне дә мактыйсы килеп тора. Мактап тормыйк, шәплегеңне барсы да белеп тора. Бәхет көне алып килсен туасы иртәләрең. Татып яшә дуслар иңен, якыннар иркәләвен. Шатлыкларың артып торсын, калкып торсын кесәң дә. Бу заманда ул да кирәк, нәрсә генә дисәң дә. Шул теләкләрне Худайга җиткереп куйыйк инде. Бакалларга салынганын киптереп куйыйк инде. Хөрмәтле Эльмира Кәшафовна, гаилә дусларыгыз юбилеегыз хөрмәтенә махсус җырда сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Айгы килсә, уртаклашып, яннарыма киләсез. Баш әйләнгән чакларымда киңәшләрсез бирәсез. Янәшемдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда. Ашык, матур жанлы, кеше бит ул бик сирәк. Катлаулыда авыр тормыш, яшәү өчен сез кирәк. Янәшемдә дусларым бар, яннарымда туганнар. Дөнья матур, яшәү ямьле, сез янымда булганда.
дусларым